Хаумыгыз Сәлам телеканалында Ишимбай яңлыктары студияла Лилия Дилбаева. Бүгінгі сығарылышта. Қалабыздың Башкортстан нефтен тәуләп асусылар майданы яңарту кисерә. Мәктәп автобустары яңы уку елына әзер. Ак халатлылар алгы хыдыкта. Үзәк район дәваханәһендә 18 ел шәфкать туташы булып эшләүсе Гөлсинә Мәһәдиева үзен яуаплы белгес итеп танытты. Харгай авылында гомер итүче Фәрур Вәлитов авылым дип янып яшәй. Киләһе елда Ишимбайда Башкортстан нефтен тәүге асусылар майданын үзгәртеп корыуды һәм яңартуды проектлау башлана. Башкорт нефтен асусылар майданын реконструкциялау проекты буенча фикер алышуда төрле оешма, учреждение итәкчеләре, депутаттар катнашты. Туган калаһын яраткан, уны хөрмәт иткән һәркем реконструкция вакытында ниндәйдер корылмаларны үзгәртү турында анык фикерләрен белдерде. Кала мәдәният һарайында Башкортстан нефтен тәүләп асусылар майданын төзекләндерү буенча ямәгать һөйләшүләренең 3нче этабы үтте. Буга тиклем булган очрашуда майданга фонтан куяу, булган агастарды хаклап алып калу, күбрәк сәскәләр ултырту кебек тәкъдимнәр каралгайны. Фикер алышудан йомгаклау этабында район, кала хакимияте вәкилләре, Ишимбайдар, Дмитрий Винкельман архитектура студияһы архитекторлары катнашты. Сарага килгән һәркем үз фикерен әйтеп калырга ашыкты. Жители почему-то высказались за то, что тут фонтан... Халык каравы буенча бер фонтанды калдырырга булдык. Ишимбайдар өчен скверда булган фонтан кадерлерәк. Фонтан, который в сквере. Фонтан янында егет һәм кыз скульптураһын һалу күз уңында тотыла. Балалар майдансыгы төзегәндә кала янындагы шихандарның булуын күз уңында тотып, проект нигезенә тап шихандар алынысак. Майданда агыстан амфитеатр төзү тәкъдимелә ихлас кабул ителде. Был урын киләсәктә һәйбәт селфи зонаһы буласак. Очрашуда каланың спорт һарайына илтүсе юлда ремонтлау мәсьәләһе лә каралды. Башкортстан нефтен тәүләп асусылар майданы төзекләндерелә башланыла инде. Ленин урамына яңа асфальт катламы төшәлде. Киләһе ел майдан яңа төс аласак, тидер проектта әзерләүчеләр. Объект яңарту республика башлыгы Ради Хабиров кушуы буенча планлаштырылган. 2022 елда Башкорт нефтен табуга 90 ел тулуды билдәләгәндә, Ишимбай калаһының үзәк һәм төп майданы өр яңынан үзгәрү кисерәсәк. Хана Максутова, Илназбек Кужин, Ишимбай телевидениеһы. Яңа уку елы башланыр алдыннан райондың дәүләт автоинспекция хезмәткәрләре мәктәп автобустарының техник торышын тикшерде. Айрыуса зур игътибар төрле сигнализация, ашыгыс ишектәр, асылу төймәһе, тахографтар һәм водитель картаһы, хәүфһезлек каештарының дөрес эшләнүенә бирелде. Инспекторлар балаларны ташыган водительләр турында мәгълүматларны өйрәнде. Был сара игътибар балалар профилактик акция секторында үтте. Белем бирү оешмалары автопаркы балаларды ташу өсөн тулыһынса транспорт менән тәэмин ителгән. В обязательном порядке проверяется техническое состояние автобусов, наличие приборов ГЛОНАСС и тахографов, ремней безопасности, аптечек, огнетушителей, проблесковых маячков. С каждым водителем проводится инструктаж по перевозке детей. Каждый водитель проверяется на наличие административных правонарушений. Ишимбай районы үзәк дәваханәһендә тормышыбызда авыр минуттарда ярдәмгә килгән һәм безне, якындарыбызны аякка бастырган, иртәгеһе көнгә өмет уяткан миһербанлы, үз һөнәренең остаһы булган ак халатлылар эшләй. Безнең иҗади төркем шундайдарның береһе, шәфкать туташы булып эшләүсе Гөлсинә Мәһәдиева белән танышып кайтты. Артабан Хана Максутова сюжетында. Шәфкать туташы. Бу һөнәрияләрнең эше иң тәүсиратта шәфкатьлеккә корылган. Күңелеңдә мәрхәмәтлелеккә, миһербанлыкка, изгелеккә урын булмаһа, был өлкәлә эшләүе бик авыр икәнлеге көн кебек асык. Йетмәһә, сюжетым герое Ишимбай үзәк район дәваханаһының шәфкать туташы Гөлсинә Мәһәдиева һәммәк көндәлек эшең каты авырудар белән бәйле булганда, яуаплылык икеләтә арта. 2003 елдан Гөлсинә Рауил кызы хирургия бүлексәһенең шәфкать туташы булып эшләй. Әлегә уның хезмәт кенәгәһендә тик бер генә язу. Хәзер инде 17 ел шул яуаплы вазифала ул. Хезмәт юлында Гөлсинә Рауил кызыуден яуаплы, яхшы белгес итеп күрһәтә. Югары категориялы шәфкать туташы бурычларына намус менән карай. Коллегалары һәм пациентлар арасында ул лайыклы абруй казанган. Мин монда әле менә ошо көннәрдә әлемдә карап ятып, авыр хәлдә больницага эләкте. Нәмәт беткән инде. Медицинский персонал бик матур хәлләр.
Вакытында biz системаларын коюп, укуларын мөрәҗәгать итһәң, бөтен ниләрен кадайлар, укуларын, даруларын берип торалар. Бигрәк тә моны Гөлсинә Магадиева вакытында килеп тора, системаларын кадап тора бирге постоянно. Шул дөрт итеп рәхмәт әйткем килә. Моны шундай активный медиклар күбрәк булганнар дип уйлыйбыз. Аларга халык шундай вакытларда гел ярдәмгә килеп торганнар. Dur рәхмәт аларга. Гөлсинә Рауил кызы без хирургия бүлекчәсендә озак еллар буе тырыш шәфкать туташы булып эшләй. Ошо коронавирус пандемия башлангач, ул иң беренчеләрдән булып, үзенең тугандарын, гаиләһен артка куеп, иң беренче больнийларда һавыктырыр өчен эш урынында беренчеләрдән булып торып калды. Тырышып, ике адна эчендә өлгеле булып эш күрһәтте инде. Палатынан палатага йөгереп йөреп, авыруларга укулдар яһаусы, системалар куюсы, пациентларның хәлдәрен нисек тә еңеләйтергә тырышусы, Гөлсинә Рауил кызның вакыты юклыгын күреп, озак әңгәмәләшергә форсат итмәнек. Күзләреннән йылылык, яктылык бөркелеп торган шәфкать туташы үзе бик баҫалҡы, аҙ һүҙле булып сыҡты. Системалар укулар гына түгел инде, мин үземә пациентларга шулай үземнең бәләкәс кенә булһа ла ярдәмем тиюенә бик тә шатмын. Аларга ярдәм итергә, аларның ауыр вакытларында бер нисә бәләкәй генә процент булһа ла, аларга еңеллек биргәнебез өчен шатмын. Эшебез авыр. Төрле моментлар була, конечно, но тырышабыз, эшләйбез. Авырлыктан да куркмайбыз. Эшемә шул тиклем өйрәнгәнмен. Ни тиһәң дә 17 ел аҙ ғүмер түгел. Яңнан һөнәр һайлау мөмкинлеге бирелһә, тап ошо юлда һайлар инем, ти үҙ һөнәренең остаһы. Ишембай дауаханаһында эшләүсе табиптар менән аралашҡандан һуң мин шуны аңланым. Нисек кенә булмаһын, тормош ауырлыҡтарына зарланмай, табиптар пациенттарына, ауырыуҙарға ярҙам итәләр, изгелек ҡылалар, үҙ йөрәк илыһын бирәләр. Хәнә Мaqsутова, Илназ Бекужин, Ишембай хәбәрҙәре. Тыуған ер ауыл хәстәре менән янып, уның киләсәге өсөн борсулы башҡаларҙы ла үҙе артынан эйәртеп әүҙем эшкә тотоноусылар күп беҙҙең арала. Шундайҙарҙың береһе ул Һарғай яланда йәшәүсе Фәрур Вәлидов. Тулыраҡ киләһе сюжетта. Алтын көмөш яуған ерҙән тыуған үткән ил яҡшы тигән мәҡәл ауыл балаһының күңеленә бәләкәйҙән һеңеп ҡалғандыр инде. Ҡала тормошон үҙһенмәй, тыуған ауылы Һарғайға, Әрәүҙәк йылғаһы буйына тартылала тора ул. Ахыры 1991 йылда ҡатыны менән ауылына ҡайтып төпләнә. Бына тигән йорт һалып инә. Бәләкәй генә фермер хужалығы асып ебәрә. Пилорам һатып ала, ағас эше менән шөғөлләнә башлай. Пилорам алып ҡуйҙыҡ. Пилорам алып ҡуйып, өйләр төҙөй башланыҡ, үҙебеҙҙең бригадалар менән. Шул ваҡытта шунан беренсе яҡын-тирә ауылларда төҙөнөк. Яҡын-тирә ауылларда бар ҡунаҡлар килә бит инде. Үҙебеҙ подкрыша төҙөп бирә торғайныҡ. Бирәбеҙ инде әллә. Кеше күрә, реклама фәлән булманы, кешенең менә үҙенең күреп, беҙгә звонит итеп, шул заказдар күбәйҙе. Әлеге ваҡытта заказдарға беҙ өлгөрә алмайбыҙ даже. Заказдар Уфалла эшләйбеҙ, Иглинала, төрлө райондарда, Ғафури районында ла өйләр төҙөйбеҙ. Өйләр, гаражлар, мунсалар төҙөп бирәбеҙ. Ауылдаштары Фәрур Вәлитовҡа тәрән рәхмәтле. Шулай булмай ни, яңы төҙөлгән һәр йортта уның күңел йылыһы, ҡул көсө һалынған. Әллә ҡайҙан балҡып, ауыл уртаһында торған иман йорты, мәсеттә Фәрур Мансур улының проекты буйынса һалына. Йәш эшҡыуар һәр ваҡыт эҙләнеү өҫтөндә. Яңы ғына 25 баш ат һатып ала. Иҫәбе уларҙы үрсетеү, йылҡысылыҡты үҫтереү. Уның өсөн ауылда бар шарттар да бар. Аттар да ашатыу, көтөүлек өсөн ер етерлек. Ауылда ла бына тигән итеп йәшәп була ти эшҡыуар. Тик уның өсөн ялҡауланмаҫҡа, эштә яратырға кәрәк. Һин ауылда матур итеп йәшәйем тиһәң, 5 һыйырың кәмендә, 5 атың булырға тейеш тип. 5 атың. Ана шул ваҡытта иҫәпләп ҡара. Берәү көн үҙең тотонһаң, үҙең һуйып ашаһаң, балаларыңа китә, ҡалғанын һатһаң, күпме аҡса була. Беҙҙең ауылда, әйтәм, беҙҙең ауылларда йәшәргә возможность мына күп. Шайтып, нитәмездер. Шуны тыңлап, беҙҙең ауылда хәҙер кемдәрҙең ҡулынан килә? Бөтәһе лә ат тота. 5-әр баш, 3-әр, кемдәр күбәйткән дә күбәйтә инде.
Ғаилә фермаһы программаһы буенча грантта катнашырга теләк белдерүле юкка гына түгел уның. Әгәр дә еңеп сыкха, артык эш урыннары булдырырга, алга куйган планнарын тормышка ашырырга ярдәм итәсәк. Якташтарын тагы ла бер нәмә менән һөендерде ул. Һуңгы вакытта онытылып киткән башкорт халкының милли исемлеге буда яһарга тотына. Күршеләре Айһылу Исмәгыйлова был башлангысты күтәреп ала, рәхәтләнеп буда яһау сердәрен өйрәнә. Хәзер инде авылдаштары уны оста будасы итеп тә белә. Авыл халкы шул хәтле ярата. Без аны бөтен байрамдарга йөртәбез, мәсҗидкә йөртәбез. Менә шул хәтле субботниктар була монда. Субботниктарга алып барабыз. Фәрүр үзе тәүдә бик исмәне, ул яратманы. Менә хәзер эсә башланы. И белде нимә икәнен. И шулай итеп менә тырышабыз. Алла бирһә, бөтен йөрдәргә лән итәргә дип әйтәм. Авыл халкы ярата, һәрберсе эсә, килеп алып торалар. Эмалированный кастрюльләр, нәмәләрен бис алып бирде. Менә ошында әсей ул. Менә әсеп ана тутырабыз. Магазиндарга ибәрәбез. Ишембайга магазинга, менә Макарга алып йөртәләр. Алла бирһә, менә әле Фәрүр әйтмешләй, озакламай интернет селтәре ошала хата башларбыз дип тырышып торабыз. Килеп, өйдән дә килеп алып китәләр. Күпләп. Һәргә авыл табигатьтән иң матур урында урнашкан. Касандыр бөтеп барган авылдар исемлегенә ингән Һәргә авылын хәзер танырлык та түгел. Бында һич шиккә авылдашлар өчен ян атып яшәгән Фәрүр Мансур улының роле зур. Тормышта ныклы, ышанычлы адымнар белән атлаган эшкуарга һаулык, уңыштар теләһе генә кала. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрдәре. Ошының менән яңлыктар сыгарылышы тамам, безнең барлык яңлыктар сыгарылышын, шулай ук сюжеттарды социаль селтәрләрдә дә карап барырга мөмкин. Бәйләнештә Инстаграмда һәм Ишембай ТВ YouTube каналында. Ә инде мин һеҙҙең менән хушлашам. Һау булығыҙ.